Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Риева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре шаң суга, җәйге чорда юлларда һәлакәтләр саны арткан. Двигаясь со стороны города Оренбург в направлении города Казань, не выбрал безопасную скорость для движения. Бүген югары нефть мәктәбендә Яшел Одым 2024 Бөтен Россия студентлар фестивале старт алды. Мне хочется узнать, какова вообще экологическая такая культура. 4 мәйданчыкта баскетбол сөючеләр көч сынашты. Калабызда Татарстан лигасының 3-нче туры узды. Приехали из Бугуруслана. Приехали победить здесь. 3-й тур лиги Татарстанов. Җәйге чорда юлларда авария очраклары ишайган. Шул исәптән авыр нәтиҗәләр белән тәмамланучылары да. Татарстан юлларында елның 1нче яртысында 1347 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 146 кеше һәлак булган һәм 1656 кеше яраланган. ЮХИДИ хезмәткәрләре җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр арасында юл кагыйдәләрен бозуны профилактикалауны даими рәвештә үткәрәләр. Җәяүлеләргә кагыйдәләрне искә төшерәләр, төгәлрәк һәм игътибарлырак булуларын сорыйлар. Ә машина йөртүчеләргә беренче чиратта тизлек режимын үтәргә һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмаска кирәк икәнен искәртәләр. Соңгы арада булган фаҗигаләр турында алдагы материалда. 17 июльдә 8 сәгать 10 минутта Әлмәт шәһәренең Шевченко урамындагы 134-нче йорт каршында 1998 елгы Лада Нива автомобиле йөртүчесе Зарипов урамы ягыннан Төзүчеләр проспекты юнәлешендә хәрәкәт иткәндә беренчел мәгълүматларга караганда светофорның рөхсәт сигналын кабызганда юл бирмәгән һәм 1956 елгы җәяүлене бәрдергән. Шуннан соң машина йөртүчесе зыян күрүчене үз автомобиленә утырткан һәм Әлмәт күп профильле хастаханәсенә китергән. Медицина ярдәме күрсәткәннән соң зыян күрүче өенә җибәрелгән. 14 июльдә төн уртасында Тукай проспектындагы 42-нче йорт каршында 2003 елгы Лада Приора машина йөртүчесе светофорның тыю сигналына чатта туктамаган һәм 2000 елгы Лада Приора автомобиле йөртүчесе белән бәрелешкән. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә 17 яшьлек пассажир тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатылган. Соңгы арада булган тетрәндергеч аварияләр арасында 12 июль иртәнге 5-нче яртыда Казан-Оренбург юлында булган фаҗига. Водитель автомобиля Kia Rio 1982 года рождения, предварительно в нарушении пунктов 1.3, 9.1, 10.1 правил дорожного движения Российской Федерации, двигаясь со стороны города Оренбург в направлении города Казань, не выбрал безопасную скорость для движения. Өчен куркынычсыз тизлекне сайламыйча каршы як полосага чыга. 1984 елгы шофер җитәкчелегендә йөк автомобиле белән бәрелешә. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә Kia Rio автомобиле йөртүчесе һәм аның 1982 һәм 2001 елгы пассажирлары алган җәрәхәтләрдән вакыйга урынында вафат була. Водитель и двое пассажиров 1982 года рождения и 2001 года рождения от полученных травм скончались на месте происшествия. Популяр булган самокат һәм велосипедта йөргәндә дә юл кагыйдәләрен үтәү мөһим. Агымдагы ел башыннан бирле Әлмәт районы территориясендә самокат белән бер юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 2 кеше тән җәрәхәтләре алган. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тарафыннан индивидуаль мобильлек чарасы белән идарә итүчеләрнең 100дән артык хукук бузуы ачыкланган. Госавтоинспекция напоминает, что двигаясь на средстве Индивидуаль мобильлек чараларында һәм велосипедларда хәрәкәт иткәндә тротуарларда һәм җәяүлеләр сукмакларында җәяүлеләргә хәрәкәттә өстенлек бирергә кирәк. Җәяүлеләр кичү алдыннан ашыгырга ярамый. Үзеңнең куркынычсыз булуыңа инанып, урамны җәяүлеләр кичү аша гына чыгу мөһим. Юлда кәрәзле телефонга һәм башка гаджетларга игътибарны юнәлтмәскә, рульне 2 кул белән тотарга кирәк. Держать руль обеими руками. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләре таләпләрен игътибарсыз калдыру, фаҗигале нәтиҗәләргә китәргә мөмкин икәнен искә төшерә. Башка темаларга. Татарстан стат мәгълүматларына караганда, июнь йомгаклары буенча Татарстанда яшелчәләргә бәяләр арткан. Алар арасында кыяр, кишер, аш чөгендере һәм суган. Моннан тыш алма, сарык ите һәм акмай бәяләре арту теркәлгән. Бәя арту буенча барысында бәрәңге уздыра. Аңа бәя 19%-ка арткан дип белгечләр. 1 килограмм өчен сатып алучыларга уртача 42 сум түләргә кирәк. Әмма сыер ите, тавык, сосискалар, сарделькалар, ярым ысланган казылык, каймак һәм иремчек бәяләре 1%-тан да кимрәк арткан. Шулай ук Татарстанда барлык маркалы бензин һәм дизель ягулыгына бәяләр артуы күзәтелә.
Июнде Татарстанда 6000-ден артык ипотека кредиты рәсмиләштерелгән. Бу саннар безнең республиканы Россия буенча 5нче урында тота. Алдагы ай белән чагыштырганда күрсәтү 29%-ка арткан дип хәбәр итә Берләштерелгән кредит бюросы матбугат хезмәтенә сылтама белән Татар информ агентлыгы. Җәйнең 1нче аенда бирелгән мондый кредитларның гомуми суммасы 30,65 миллиард сум тәшкил иткән, ә уртача чек 5 миллион сумнан артык. Чагыштыру өчен бер айлык суммалар 23 миллиард һәм 5 миллионга тулмый. Моннан тыш республикада рәсмиләштерелгән ипотеканың уртача срогы арткан. Әгәр май аенда ул 24 елдан артык булса, июньдә 25 елдан артык. Июньдә ипотека кредитлары бирү буенча лидер Мәскәү, анасы Мәскәү өлкәсе, Санкт-Петербург һәм Башкортстан. Июнь йомгаклары буенча Татарстан бирелгән автокредитлар буенча беренче өчлеккә кергән иде. Россия президенты Владимир Путин кушуы буенча гаилә ипотекасы программасы 2030 елга кадәр озайтылды. Әмма Татарстан аны махсус шартларда алырга мөмкин булган төбәкләр рәтенә кермәде. Бүген Югары нефть мәктәбендә Яшел адым 2024 Бөтен Россия студентлар фестивале старт алды. Татарстанның нефть башкаласына экофорумда катнашу өчен Россиянең төрле шәһәрләреннән 120 катнашучы килде. Бөтен Россиядән мәгариф фестивалендә студентлар экологик юнәлешле эшчәнлек тәҗрибәсе алачаклар. Экологик проблемалар һәм аларны хәл итүне мөмкин булган юллары турында беләчәкләр. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Бөтен Россия фестиваленең 4 көнлек программасына лекциялар, тренинглар, мастер-класслар керә. Белем бирү блогы 3 юнәлеш буенча бара. Бу энергобум, эко-һава, эко-дулкын барлык юнәлешләрдә катнашучылар энергия куллануны кыскарту, яңартыла торган энергия чыганакларын куллану һәм җитештерү процессларын оптимальләштерү чараларын ачыклау кебек кейсларны чиштеләр. Заводлардан, транспорттан, үй мишләреннән һәм каминнардан чыккан һаваны бузучы төтен, шулай ук су куллануны киметүгә һәм су ресурсларын рациональ куллануга бәйле темалар буенча фикер. Тема экологии крайне важна, потому что сейчас... Экология темасы бик мөһим, чөнки хәзер әйләнә-тирә мөхиткә көчле йогынты ясый торган яңа предприятиеләр төзелә. Ә безнең заманда яшьләр экология белән алай ук нык кызыксынмый. Шуңа күрә мондый фестивальләрне булдыру яшьләр өчен яхшы мотивация. Бу юнәлешкә керү һәм бу теманы өйрәнә башлауга зур этәргеч. Такого фестиваля на самом деле очень хорошая мотивация для нынешней молодежи. Фестивальдә очраклы кешеләр юк. Артур Шакирҗанов Пермь аграр-технологик университеты студенты. Күптән түгел генә дипломлы эколог булган һәм бүген Яшел адымда катнаша. Эко-волонтер бу юнәлешне уку йортында әйдәп баручы Ознака егете әлеге чарага бик күп өметләр баглый. Мне хочется узнать, какова вообще экологическая такая культура, Минем Татарстанда экологик культурның, экологик фикерләүнең нинди булуын беләсем килә. Чөнки мин университетта актив рәвештә эко-юнәлешне алып барам. В Пермском крае. Я в своем университете веду, являюсь председателем экологического клуба, активно развиваю экологическое движение у себя в университете. Каракүз фестивале узганда барлыкка килә торган калдыкларны утилләштерү һәм эшкәртү идеяләрен әзерләү фестивальдә катнашучыларның барысы өчен дә аерым бирем. Особенностью именно нашего фестиваля в этом году является то, что... Безнең катнашучылар Россиянең 15 шәһәреннән килделәр. Монда Кырым, Иркутск, Санкт-Петербург яшьләре бар һәм башкалар. Алар фестивальдә экологик инновациялар табачаклар, экологик проблемаларны ачыклаячаклар һәм үз идеяләрен ничек модернизацияләргә һәм үзгәртергә тәкъдим итәчәкләр. Москва, тут есть даже с Крыма приехали, есть ребята также из Иркутска, Якутии и так далее. Югары нефть мәктәбендә фестиваль 2нче ел уза. Узган елда фестиваль 100 катнашучыны берләштерде. Ә бу ел ул Татнефть хәйрия фондының гомуми программасына керде һәм үзенең форматын бөтен Россия дәрәҗәсенә кадәр киңәйтте. Яшел адым 2024 фестивале 21 елга кадәр дәвам итәчәк. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сынлы сәнгать, юмор, азатлык урам мәдәнияте, Каракүз фильм, джаз, аулак 2 Бөтен Россия заманча театр фестивале. Моннан тыш виртуаль шымбарлык режимында Каракүз эзләре буенча гадәти булмаган маҗара. Иртәгә әлбәттә Каракүз фестивале башлана. Быел анда 100 мең кеше катнашыр дип көтелә. Менә инде 3нче ел рәттән ул атнасына шәр көнне сыйдырып, шәһәр халкы һәм кунакларының ялларын кызыклы итә. 4нче фестивальнең 1нче ялы ничек истә калачак? Бу хакта Рәдифә Нугманова белә. Ну что ж, друзья, занимаем ваши зрительские места и все вместе начинаем!
19 июльдән 4 августка кадәр Әлмәт мәдәни төрлелек һәм заманча сәнгать үзәгенә әвереләчәк. Быел Каракүз фестивале элеккесенә караганда да масштаблары һәм истә калырлык булырга вәгъдә итә. Бу фестивальнең беренче зур вакыйгасы Библия-нефть яңа креатив тирәлеге ачылу. Нефтьче мәдәният сараендагы фәнни-техник китапханәне 2023 елда Татнефть гранты ярдәмендә яңарта башладылар. Бу эшкә Таграс холдингы һәм Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты ярдәм күрсәтә. Иртәгә бу яңа тирәлек үз ишекләрен ачачак. Очень интересная локация, очень интересный дизайн, проект, решение, зонирование площадок, если это была просто когда-то библиотека. Бик кызыклы локация. Дизайнны мәйданның зоналарга бүлеше искитмәле. Башта гади китапханә булса да, бүген анда тайм-кафе, балалар өчен зона, коворкинг, лектория, проектлы офис килеп күрергә киңәш итәм. Чыннан да бик шәп килеп чыкты. Я вам рекомендую. На самом деле получилось очень круто. Икенче җитди вакыйга Икенче бөтен Россия креатив индустрияләр форумы. Каракүз этномодерн фестивале кысаларында креатив көннәр 27 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Ул эшлекле яшьләр һәм мәгариф өлкәләрен үз эченә ала. Форум программасында берничә юнәлеш бар. Бу телевидение, журналистика, реклама һәм медиа, башкару сәнгате, музыка һәм саунд дизайн, мәдәни ял итү эшчәнлеге, архитектура һәм дизайн, китапханәләр һәм музейлар буенча, шулай ук нәшрият эшчәнлеге һәм креатив индустрияләрдә белем алу. 20 числа у нас аж 6 секций на разных площадках. Это концертный зал Дворца культуры Ничи, это самый Библия-нефть, который мы уже откроем, и картинная галерея наша. 20 көнне 6 секциядә эш барачак. 21 көнне бу чараны түгәрәк өстәл белән ябачакбыз. Бу безгә нәтиҗә чыгарып алга таба үсеш векторын билгеләү өчен кирәк. Задачу на входе и на выходе фиксировать то, что случилось и к чему мы пришли. То, чтобы понимать, какой вектор развития у нас будет на следующий год, как будем развиваться в среднесрочной перспективе. 19 июльдә Каракүз скверында этно-маркет урнаштырылачак. Анда агач, күн, металл, сәйлән осталары үз продукцияләрен тәкъдим итәчәкләр. Чүлмәкчелек, тимерчелек, йөзем агачыннан өрү рәсем ясау буенча остаханәләре 20 һәм 21 июльдә дә узачак. Бу көнне милли төрки уен коралларында уйнарга өйрәнү мөмкинлеге дә булачак. Фестивальнең бренд-мейкеры, дизайнер Олег Кугушев һәм аның командасы этно-модерн темасын берләштергән Каракүз дизайн коллекциясын тәкъдим итәчәк. Аларга спорт купшылыгы, футуристик, нейрокапсула һәм кичке киемнәр зиннәте керә. Шулай ук ABM Project һәм Зәйнетдин этно-шоу чыгышлары булачак. Для благотворительного фонда, как организатора, это, конечно же, является крупнейшее мероприятие в течение года. Очень большое время, сил, энергии, ресурсов затрачивается на подготовку, на организацию. Фестивальне оештыручы буларак Татнефть хәйрия фонды бу төп вакыйгага ел дәвамында әзерләнә. Аңа бик күп вакыт, көч, энергия сарыф ителә. Бу барыбыз өчен дә мөһим проект. Ул компания тормышка ашыра торган башка күп төрле программаларның витринасы кебек. Которые реализуются, такие вот ключевые, то в сердце, скажем так, базой, фундаментом для этих площадок является тот или иной проект компании. Традиция буенча Каракүздә Урам театры фестивале дә узачак. Ул Россия Урам театрларының зур йөреше белән Шимбә кичендә башланачак. Бу юлы анда катнашучылар сәхнә бизәлеше итеп шарлавыклы буалар территориясын кулланачак. Быел Әлмәткә илнең төрле почмакларыннан, шулай ук Үзбәкстан, Кыргызстан, Казакстан, Иран, Төркия, Италиядән талантлар киләчәк. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татарстан лигасының 3-нче туры узды. Ярышларда Татарстан, Удмуртия республикалары, Самара, Оренбург өлкәләреннән 61 команда катнашты. Баскетбол сөючеләр 4 мәйданчыкта көч сынашты. Эшкә эш Татарстан лигасы ярышларында 2013-2016 елгы үсмер егетләр һәм 2005 елдан да өлкәнрәк ир егетләр катнашты. Мөлаем затларда 2 төркемдә уйнады. Хатын-кызлар һәм 2007-2009 елгы кызлар. Данное соревнование проходит при поддержке компании «Татнефть». Әлеге ярышлар Татнефть компаниясе ярдәме белән уздырыла. Казан баскетбол лигасы грант отты һәм әлеге грант кысаларында Татарстан Республикасы буенча 3 шәһәрдә, Чаллыда, Түбән Камада, Әлмәттә шундый турлар уза. Казанда да шулай ук уза. Татарстан лигасының 4 туры нәтиҗәләре буенча җиңүче Казанга суперфиналда катнашырга барачак. 9 августа разыграть суперфинал. Стритбол гадәти баскетболдан уенчылар саны һәм бер генә буҗрага уйнау белән аерыла. Мы уже сюда 3-й раз приезжаем. Соперников я не считаю, что легкими, но они есть и сложные, и средние. Приехали из Бугуруслана. Приехали победить здесь. 3-й тур лиги Татарстана в Альметьевске. Надеемся, конечно, на 1-е место. Киң географиялы күп санлы катнашучылардан тыш Казан һәм Түбән Кама шәһәрләреннән килгән хөкемдар, яшь арбитрлар бар иде. Әлеге сезонда ярышлар 3-нче тапкыр узды. 4-нче тур 1 айдан 17 августта оештырылыр дип көтелә. Лина Хәсәншина, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Лучи Әлмәт түркімінде сәғат кешкі 7-де қарай аласыз. Біздің ең қызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда орнаштырыла. Сәлемет болыңыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсым Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.